Айбар Хамматов Мензеле районының Төгірменжі ауылы егеті. Муслим аграр күллиятының рәтіп ябыштыру бөлігінде оқый, өз хөнәрінің ұстасы болар кебек. Шулай булмаса, һөнәри осталык буенча мөмкинлекләре шекләнгәннәр өчен үткәрелүче Абилимпикс региональ чемпионатында 2нче урын алмас иде. Клубында бик ошойма төрле җирәтәләр, аңлаталар, конкурста башта теге Куркабрак китимдә яңа бер үткәч ярым киттем. Узган ел аграр күллият укучысы Фаиз Хаҗиев та әлеге бәйгедә 2нче урынны алган иде. Фаиз да, Айбар да Мисхәт Мөхәммәтовның укучылары. Нәтиҗәләр яхшы булды. Без инде региональ чемпионатта Айбар белән 2нче урынны алдык. Хәзердә шөгыльләнәбез, Алла бирсә, 2нче елда үтәргә тиеш. Бу ярышларда ишүдә без инде шөгыльләнеп, үзебезнең осталыкны арттырып, һәм тагын да җиңәргә исәбебез бар. Рәтеп ябыштыруның төрле усуллары бар. Аграр күллият укучылары аларның һәрберсен өйрәнә. Өйрәнү вакыты 2 елда 10 ай. Күллият укучыларыннан тыш мәктәп балалары да рәтеп ябыштыру һөнәрен үзләштерә. Мен 8нче класста укыйм, апаем 7дә укый. Безне дәресләрдән киләбез. Безгә шушы кружок без беренче ел гына йөрибез әле. Трубаларны свартып ябыштырабыз, тимерләрне свартабыз. Чемпионатный опыт, он неоценим. Это 20 дней тренировок будет равен одному чемпионату. Там психологическая нагрузка, все это ответственность, они чувствуют себя, переживают, другое оборудование, другая обстановка, там другие правила немножко. И они за сварочным столом от юниора 4 часа сидят, работают. Муслим урта мәктәп укучысы Салават Фаттахов күллияткә дәресләрдән соң килә. Салават узган ел юниорлар арасында узган региональ чемпионатта 3нче урынны алды. Быел шушы ук бәйгедә зурлар категориясендә катнашып 5нче урынга чыкты. Хәзер мин 10нчы класста идем. Анда хәзер уже экзаменга начинаем готовиться. Вот, поэтому тренировок поменьше стало. Начало на сварку ходить поменьше. Вот. Из-за этого у меня навык что-то немножечко понизился там в некотором степени. Ну там и участники сами были сильнее, они специально на сварщика учатся. Булачак рәтеп ябыштыручылар агромастер компаниясенә һәм тимерче җәмгыятенә рәхмәтле. Алар биредә практика үтә. Эшмәкәрләр күллиятны рәтеп ябыштыру материаллары белән дә тәэмин итә. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.